Хөрмәтле мусульман кардәшләр, әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Без сезнең белән бүген дә пәйгамбәребезнең сөннәтендә, пәйгамбәребезнең хәзинәсендә булган зикерләрне, догаларны өйрәнүне дәвам итәбез. Бүгенге зикерне, бүгенге доганы безләргә Мөслим бин Харис Тамими, радыяллаһу анһу, пәйгамбәребезнең сәхабәсе ачыклый. Бер көнне, ди, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм ахшам намазын кылганнан соң миңа пышылдап әйтте, ди. Ахшам намазын укыганнан соң җиде тапкыр Аллаһуммә әҗирни минән-нар дип әйт, ди. Йә Раббым, мине тамуг утыннан сакла, җәһәннәм утыннан сакла дип сора, дип әйтте, ди. Кабатлыйбыз. Аллаһуммә әҗирни минән-нар. Йә Аллаһым! Мине таму утыңнан сакла. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм дәвам итеп әйтә, Әгәр дә син ахшам намазыннан соң бу зекерне әйтсәң һәм бу төндә үлсәң, ул вакытта Аллаһ Сүбхәнә вә Тәгалә сине җәһәннәм утыннан саклар. Әгәр дә син бу зекерне иртәнге намаздан соң әйтсәң һәм бу көнне үлсәң, ул вакытта Аллаһ Сүбхәнә вә Тәгалә сине җәһәннәм утыннан саклар. Шулай ук Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм безләргә әйтә, Әгәр дә адәм баласы өч тапкыр Раббысыннан, Йа Раббым, мине җәннәткә керт, дип сораса, ул вакытта җәннәт тә Раббысына дога кылыр, Йа Раббым, бу колыңны миңа керт, диер. Әгәр дә инде адәм баласы өч тапкыр тамуг утыннан Раббысыннан сакласын, дип сораса, ул вакытта җәһәннәм дә Раббысына дога кылыр, Йа Раббым, бу колыңны тамуг утыннан сакла, диер. Шуңа күрә иртәнге намаздан соң һәм ахшам намазыннан соң җиде йә дә өч тапкыр Раббыбыз Аллаһ Субханаһу вә Тәгаләдән таму утыннан саклауны, җәннәткә кертүен сорау бик файдалы булыр, пәйгамбәребезнең сөннәтеннән булыр. Аллаһ Субхана вә Тәгалә бу сөннәтләрне үтәп, бу зекерләрне үтәп, барыбызга да җәннәткә керергә, җәһәннәм утыннан сакланырга насыйплардан кылсын. Әссәләмү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.